Бул жарна мен башкарымыча мүмкүн түгүл иде. Бул жер башланган менин әнкейиме. Әни дегеннен менә ничегрәк дөрес аңлатырга, мәхәббәт була хатынга, балаларга, җырга һәм башкасы. Әни белән улда булган мәхәббәт аны бер мәхәббәттән дә чагыштырып булмый. Аның бар үзенең ниндидер үзенең юллары. Сез сөйләп торуның аның мәгънәсен күрсез, Instagram'dan күреп белдегез. Мин гомер 5-нче бала булып үстем. Һәр вакытта да әним янында булды. Абалар абыйлар чыгып китте. Мин торып калдым әни янында, әни әти янында. Мин әни янында булсам да мин бер качанда мамин дин сүгәчек булмадым. Ул мине алай тәрбияләмәде. Яратты, бәлки ныграк та ул мине. Бар бүтән балаларына караганда бәлки миңа күбрәк тә биргәндер мәхәббәтен. Менә шушы яшемә җитеп, әниемне югалткач, мин бик күп нәрсәне аңладым. Минем бик күп дуслар югалтты әнкәләрен. Бер миндә генә түгел, кайберләрегез бәлки шулай дип уйлар. Әмма ләкин үзең шуның аша менә сыздыргач кына шушы авыртуларны шунда гына аңлыйсың икән. Миңа бер усым әйтә, "Нуар ди, менә ди, әнкәйне җибәрдем, әйтәм, шулай авыр туфрак җиңел булсын, авыр яшәгән инде ди." Кайберсе миңа да шулай дип әйтә. Алай түгел икән. Миңа калса әнкәйләр мәңге яшәсен ди. Менә без шундый урыс әйтә бит. Что имеем, не храним, потерявший плачем ди. Ул юктан гына алынмаган. Булганда bütün нәрсә була, машинам бар, электричка теләсә нәрсә эшлә. Әни кырына кайтырга бер авырлыгы да юк. Хәзер бит инде шәбәйдек, әллә кем булып киткәнбез. Әни шылтырата, әни мин әйтә, хәзер әнием сөйләшеп битәм дә эшләремчә хәзер шылтырата мин әйтә. Ул инде мәрхүмнең апалар диде, Әнвәрнең эше күп, эше миясе бит инде, каян миннән дә күбрәк эшләгән эше бар бит инде. Анарга шылтыратма ди апалар, аның эше күп, безгә шылтырата шылтыратыр. Әйтәм, әни шылтырат ди любой вакытта ди. Шуннан инде ул мәрхүмкәйин үзе хитррәк инде ул шундый, ул әтине дә һәр вакытта бик әнием кебек акыллы, шундый хитрый хатын булмаганда, чөнки әти белән бер качан да ызгашмый, бер-берсен аңлыйлар шундук. Әти минем үзенә карап усал гына, ул шундый аның бар үзенең шундый хатлары, әтине матур итеп генә тойган, аны төшермидер иде, но үзенекен үзе итә һәр вакытта. Монда да ул миңа Бренди пропущенный, балакай мәллә син шылтыратканың пропущенный бар ди. Әле бик шылтыратасым килә. Бар шундай әйберләр, аны хатынга сөйләми торган әйберләр әнигә сөйләп була. Әни аңлый. Әни кичерә. Әни гафу итә. Ул бирә дөрес сиңа киңәшләр. Күрсәтә ничек балам булайтыр. Әле менә җирне тырнап Еласаң да, булмый. Кайтасы сөйләсе килә. Итәгенә ятып җылыйсылар килә. Булмый. Балиста артып ятканда, әнием бит инде телсез калды. Мин инде янына баргач, без бит мусулман балалар шулай яратылганбыз. Без әниләргә әни мин сине яраттым дип әйтергә уялабыз. Без ана хатынга тормыш шун көндә әйтәбез. Балаларыбызга әйтәбез, әнигә әйтергә уялабыз, без шулай тәрбияләнгәнбез. Шәшкә ул кайтуга да ләззәт безгә ничектер мәзәгрәк кебек әнигә. Берсендә шулай әнием кырына туган көнемдә баргач, беренче мәртәбә мин әниемнең күкрәгенә куеп еладым. Шунда да әни дә мине беренче тапкыр башымнан сыйпап яратты. Әйтергә әйткән нәрсәдер, аңламадым гына нәрсә әйтергә әйткән. Күзләре белән әйтте. Шундый мин менә аңлата алмыйм да, без нигә шулай яратылганбыз икән, нигә соңыннан үкенәбез икән. Урысча әйтәләр, надо учиться на чужих ошибках ди. Юк, безгә именно үзебез аша үткәрергә кирәк. Әни ул шулай бик кеше, минемчә, Аллаһ Тәгаләдән соң әни икенче урында тора. Шуннан калганы. Мин сезгә әйтәсем килә, гомән менә улларга Жәлләмәгез әнигезгә яратам дип әйтергә. Аның бер уяты да юк, кызганышы да юк.
şeşkeler olup koydu. Onlarga kirek mi yoksa, onlarga kirek mi sizin güçlenişiniz, onlarga sizin mehabet kirek. Onlar işten özlerinde yarattılar. Hani ben seni yaratam diysen, onlardan da sorarım yok. Bana kileşek, jırımda, men özümden fikirlerimde jetkirip qarı, Rival Hismatullin, Aygül Valiullina, Әнкәй төсі. Akşamızda sayrar kuşlar tınıp kalgan, teresti bir nazlar üzeydi yaram. Ənkəyimin tüsün izli anınızdan, canım sızıp yaşlar gireyemek üzere. Elle yalnız yüzüpken, Gelişimde eytelesiz sözler yanar. Şirinleyen gün şi kalmazday bizimle arar. En iyisi birlikte yapar. Жаль жайы кышкай салқын, неге шулай dünyasında iyisizlik? Әдірлер міндеттілер әнейсізlik. Cıvıtkanı Dünran koku şunlarıma şifa taban Ocmaklayık urunların Rabbim alan En iyisi birlikte yapar. Kıştay salgın, niye şulay dünyasında iyisizlik? Evirlerini minnettiler en iyisizlik. Evirlerini minnettiler en iyisizlik.
Быйыл рахмет. Яратыңыз әнкейлеріне. Алар исән чатма. Кадірләңіз, зорлаңыз. Сонда оларға язмасын иде.